Миләүшәләр уртасында тамыр бирде миләш агашы. Исемнәре бер тамырдан булгач, бергә үссен дигән бакчашы. Миләш белән Миләүшә үсәләр бит янәшә. Тормышыгыз сыкланырлык, шуңа кеше көнләшә. Миләш белән Миләүшә үсәләр бит янәшә. Тормышыгыз сыкланырлык, шуңа кеше көнләшә. Миләүшәләр тормыш матурлыгы, ачы Миләш аның сагышы. Бергәләшеп җиткерәдер алар гомерләрнең ничек агышын. Миләш белән Миләүшә үсәләр бит янәшә. Тормышыгыз сыкланырлык, шуңа кеше көнләшә. Миләш кебек ачыларга түзек, Миләүшәдәй чумып назларга. Яшәсеннәр иде бергә-бергә, бу дөньяда барлык парларда. Миләш белән Миләүшә үсәләр бит янәшә. Тормышыгыз сыкланырлык, шуңа кеше көнләшә. Миләш белән Миләүшә